Хәзер парламент яңалыклары белән таныштыру өчен сүзне хезмәттәшем Алия Галиуллинага бирәм. Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә быел татар милли мәдәни үзәкләре ачылды. Сабан туйлар һәм халык һөнәрчелеге күргәзмәләре үткәрелде. Мәгърифәтчеләребез һәм күренекле мәдәният эшлеклеләре исемнәре мәңгеләштерелде. Сәүдә элемтәләрендә ныгытуга ирештек. Кайбер проектлар гамәлгә ашырыла инде. Әйтик, Франциядә Казан дары җитештерүчеләре Рацин агрохолдинглар эшли. Төньяк башкаласының Хәсән базарында татар ишегалды уникаль проекты ачылды. Анда Санкт-Петербург халкы татар ашлары белән таныша. Субъектларда татар телен туган телне өйрәтү буенча яңа китаплар һәм дәреслекләр таратылды. Ана теле онлайн мәктәбе бик популяр. 2022 елга субъектларның 25 укытучысын татар теле һәм әдәбияты укытучысы белгечлеге буенча яңадан әзерләү курслары үткәрү планлаштырыла. Бу инде хәзерге вакытта укытучы булып эшләүче һәм алга таба татар телен укытырга әзер булган педагогларны кире яңадан әзерләү курслары. Шуңа күрә, хөрмәтле коллегалар, сездән активлык таләп ителә һәм без бу укытучыларны үзебезнең хисапка укытырга әзербез. Министрлыклар һәм татар конгрессы вәкилләре диаспора белән эшләү планнарын уртаклаштылар. Фәрит Мөхәммәтшин вәкаләтле вәкилләргә ватандашларыбызга игътибарны киметмәү үтенече белән мөрәҗәгать итте. Якшәмбе көнне Россиядә Конституция көнен билгеләп үттеләр. Узган атнада үзәк сайлау комиссиясе сентябрь сайлауларына йомгак ясады. Дәүләт советында яшьләр парламенты утырышы узды. Сәяси партияларның төбәк бүлекләрендә елның беренче йомгакларын ясый башладылар. Ватан геройлары көнен бәйрәм итү Казандагы җиңү паркындагы мәңгелек утка чәчәкләр салудан башланды. Фәрит Мөхәммәтшин хәрби оркестр чыгышы астында республика җитәкчелеге исеменнән чәчәкләр салды. Ветераннар, ватан геройлары һәм аларның туганнары белән аралашты. Ветераннар һәм иҗтимагый оешмалар, хәрби училищелар вәкилләре, волонтерлар һәм яшьләр берләшмәләре активистлары да ихтирамга лаек булды. Геройларыбызны искә алып, аларның якыннарын, исәннәр үзләре дә килгәннәр. Инде юкларының кемдер сугышта вафат булган, кемдер яшы җитеп бу дөньядан саубуллашып киткән, аларның туганнары да безнең белән бергә менә шушылай искә алып, баш иеп рәхмәтебезне әйтә торган көн республикада. Татарстанның бүгенгесе алар салган нигезе, алар эшләгән, алар салган, алар хезмәте белән эшләнгән нигезендә бүген республикабыз горурланып, гөрләп яши. Тантаналы чарага Казан ратушасына геройлар һәм аларның туганнары, иҗтимагый ветераннар оешмалары җитәкчеләре чакырылган иде. Татарстанлылар үз геройлары белән хаклы рәвештә горурлана дип билгеләп үтте Фәрит Мөхәммәтшин. Киләсе елда якташларыбыз истәлеген мәңгеләштерү буенча чаралар дәвам итә. Шулай итеп, планда Советлар Союзы герое Михаил Девитаевка, Россия Федерациясе герое Игорь Грутновка, фронтовик шагыйрь Фатих Кәримгә, шулай ук Советлар Союзы герое Петр Гаврилов, Мәгүбә Сыртланова, Борис Кузнецовка, Россия герое Рафагат Хабибуллинның бюстларын урнаштыру каралган. Тантанада Фәрит Мөхәммәтшин, Россия герое Газинур Хайруллинга һәм социалистик хезмәт герое Николай Фроловка Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены медальләрен тапшырды. Я считаю, что это не только моя награда, как героя Российской Федерации, а всех моих коллег-героев. Муниципаль ватан геройлары көнендә Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында традиция буенча нефтчеләр, нефть башкаласы җитәкчеләре, муниципаль совет депутатлары һәм ветераннар җыелды. Әлмәт һәм Татарстан нефтен торгызу һәм үстерү өчен фидакар хезмәт итүчеләргә рәхмәт сүзләре яңгырады. Продолжать традиции, заложенные первыми нефтяниками еще в 1943 году, первыми буровичками, которые заменили мужчин на буровой, ушедших на войну. И они все же пробурили в 1943 году первую нефть на территории Татарстана, в Лениногорском районе. Геройлар аллеясында данлыклы якташларыбыз бюстларына чәчәкләр салдылар. Биредә социалистик хезмәт геройларының исемнәре мәңгеләштерелгән. Алар арасында төрле һөнәр ияләре бар. Нефтчеләр, төзүчеләр, машинистлар, завод хезмәтчәннәре, сыер савучылар. Казанда геройлар көнендә бөек җиңүнең яшь геройлары балалар театр спектакльләре конкурсында җиңүчеләрне бүләкләде. Иҗади ярышларда Татарстанның 40 районында яшәүчеләр катнашты. Бу 2000-нән артык чыгыш һәм куелыш. 100 видео язма оештыру комитетына тапшырылды. Оештыручыларның төп максаты балалар бөек ватан сугышы тарихын белсеннәр. Анда катнашкан геройларның онытмасыннар иде. Бүләкләү тантанасында мәгариф һәм фән министры урынбасары Алсу Әсәдуллина, шулай ук парламентарийлар Римма Ратникова һәм Людмила Рыбакова катнашты. Бүгенгә парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.